Ознакайны койсы якта дип беләсез менә Татарстанның койсы өлешендә. Казанның туягында. Казаннан ерак түгел. Восточная часть. Бик матур өлешендә. Белмим. Ярый, алайса менә гомумән Ознакайлыларга һәм менә бүгенге кичәгә килгән кешеләргә, яшьләргә нинди теләкләрегез бар? Бәхет, саулык, исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, мәхәббәт телим. Ознакайлар алар гел тырыш, эшчән һәм гади кешеләр. Шундый булып калырга телим аларга. Инде Маузеровый менә Ознакайларның һәрбер чарасында сезне күрәбез. Һәм хәтта инде менә безнең Татарстан кичәсендә менә икенче тапкыр үткәрелә бит безнең Ознакай пати дигән кичәбез. Һәм инде сезне икенче тапкыр күрәбез безнең кичәдә. Мондагы атмосфера ничегрәк сезгә? Рәхмәт. Мондагы атмосфера бик яхшы, бик шатланып килдем. Инде икенче тапкыр, узган елны инде бер тапкыр шатланган идек. Инде бу традициягә әйләнеп, икенче тапкыр да узыргач, инде узган ел Арена клубында булган, бу ел театрда, бу инде тагы да уровень өсте, тагы да моторрак. Ну, Арена үзенчә мотор, театр үзенчә мотор. Монда бик мотор, сезгә килешеп тора. Салават, сиңа килешеп тора ул. Бу клуб biz бик горурланабыз. Казанда шулай яшьләрнең җыелып, һәм инде Ознакайларны менә шундый вакытта син үткәргән чараларга аларны берләштереп бүген шулай менә бүләкләр тапшыру булды. Ознакай администрациясе килеп, мен дә Шалдан, мен хәзерге көндә именно Шалдан түгел, юлдан кайтып килешле. Но барыбер Шалдан рәхмәтләр әйттем. Дәвам итсен, шулай итеп дәвам итсен. Булай җиңү бәйрәм булды бит инде, без улым белән бик матур чарадан кайтып киләбез. Әле бардык Калуга өлкәсенә. 42 елда туганнар каберлегендә минем 42 елда һәлак булып, туганнар каберлегендә бабам күмелгән. Шуңа без барып, катнашып, шундагы митингка улымны 4нче поколениене таныштырып, правнуклар бик сирәк, праправнуклар бик сирәк баралар анда җирләргә. Оныкшык дип әйтәләр безнең татарча. Мин 5 еллык җиргә барып, сокланып, горурланып һәм бик тәэсирләнеп кайткан идем. Мен анда теге Утюсының землянка җырын җырлый башлагач, шуны ишеткәч, ул җыр минем күңелемдә теге әбиемә, бабам җырлаган күк булды. Минем күңелем тулып шунда урындыкка утырып елап утырган идем. Һәм инде кайткач улым әйтәм, землянка дигән җыр бар. Шундый тәэсирле, улым саксофонист булгач, мен әйтәм, улым өйрән әле бу көйне. Бәлки менә 5 елдан соң синең белән бара алырбыз. Шулай итеп уларны өйрәнде, һәм инде ул көйгенә түгел. Гомумән бу елны безнең Ознакай районында узган җәйдә төшерелгән иде, һәм менә 19 январьда улымның туган көнендә чыкты ул «Кышларым» дигән клипны инде күпләрегезнең күргәне бар, ул күп каналлардан бара. Аны Ознакай администрациясе ярдәме белән дә төшерелде, һәм безнең Акбуйларында кергән, безнең читкә киткән яшьләр буенча менә ул җырлар бит шундый сүзләр белән башлана. Кайткан кышларым, кабат китмәгез, ерак илләрдә иркен димәгез, туган ил ямле, сулары тәмле, сызылып аткан таңнары ямле. Шул сүзләр белән аның көе инде тагы да тәсиллерәк, ул сүзләрен белгән кеше, белмәгән кеше дә барыбер шундый күңеленә үтеп керә. Һәм инде менә бу чара булган вакытта башта землянка уйналды, кич белән концерт булды, икенче көнне митингта бик күп җирләрдән кешеләр килгәннәр. Мин утырам, менә улым җырлый, менә без кунаклар сөйләп утырганбыз, артта бу авылның кешеләре торалар, урыс кешеләр инде барсы да. Татар көйне башлагач, менә вот они играют для своих, это дип аңлата тегендә арта кеше. Ярар, беренче куплет уйнады, икенче куплет уйнады, өченче куплетта шундый тәэсирле yerендә җил исеп куйды, шундый җил исте, һәм өстән теге алкалар, серге диләрен урысчалар әйме, сыпет. Менә минем хәзердә аркамда мурашки, ошо аркаларымда мурашки. Мин шок каттым, бу бер хикмәт булды диген. И артта торган урыслар әйтә, смотри, услышали.
пошевелились деп, татары пошевелились. Потому что бұл жерде бәлки бірінші тапқыр татар күйін ала тұрғандар, еллар өткеш. Әмен екінші күн окопларда жүрдік, окопларны қарап жүрдік, анда пожар болмасын үшін жеріне сүріп тошлағандар, одым сайын осколкалар, пулилар табылды. Даже біз қайтып кеткеш, екінші күні шында Москвадан келгендер кішілер іздеп туғандарын, шул бізді жүрген жерде снаряд тапқандар. Білесің, шулардың үстерінен жүрген біз, үшіп тұрған. Шундай хәлләр менә җиңү бәйрәмендә шундай менә улымны поколенияләрне бәйли алдым. Ул шул дәвам етсен, әйтәм улым, мин инде бәлки бу ягадан бара алмасмын. Син инде бәлки улыңны алып барасың. Гыйниятуллин фамилиясе 1000 кеше арасында 4нче рәттә менә иң өстә тора язылган. Ул шундый көчле тәэсир. Бабай шунда кеткен менә ак буйсыман җирләр, нак ак буйсыман. Акның ягында немецлар Киев ягында, анда Киевка Украина границасына анда где-то кала 250 километр. Маузер абый күп якларда булып кайткансың син. Һәм инде менә хәзер безнең майдан телевизор караучыларына нәрсә теләр идең? Гомумән якташларыма һәм инде күп кенә санлы бөтен җир шарында бик күп җирдә мәйданны бөтен күп җирләрдә тыңлыйлар. Барсына да бәхет теләрем, сәламәтлек теләрем һәм якты һава, менә тынычлык теләрем. Һәм инде менә быел 70 еллык булды, шундый зур итеп уздырдылар. Без шул Мәскәү тирәсендә булдык. Киләчәктә менә уйлап, үзебезнең якташларны эзләп табып, халык үзенең нигезен югалтмасын иде, туган якларына кайтсыннар иде. Һәм мәйдан каналынан шул матур җырларны тыңлап, матур итеп бергәләп яшәргә язсын. Эшләрендә бик еш киләсең син, елмайганыңны һәр чак күрәм. Асылтаңда сине эзләп бәгърем, бергә йөргән болыңа киләм. Мин сине эзләп кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз біз, беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине эзләп кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз біз, беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Күрәм сине җирдә чәчәкләрдә, үләндәге тамчы гөлләрдә. Миңа карап күз кысасың кебек, урамнардан үткән чакларда. Мин сине һәр кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз біз, беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине һәр кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз біз, беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Яшисең әле тик хыялда, йолдыздай бер кабынырсыңмы? Ялгыз таңнар инде күктән атты, ә син иркән табылырсыңмы? Мин сине эзлим һәр кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без,
Bilemin, küttemin, düzemin neli Minsine, üzüm her fayda Singene, siz misin eli Mışraşır biz Bilemin, küttemin, düzemin neli Minsine, üzüm her fayda Singene, siz misin eli Mışraşır biz Bilemin, küttemin, düzemin neli Minsine, zikr fayda Singene, siz misin eli Mışraşır biz Bilemin, küttemin, düzemin neli Артур, менә Майдан телеканалында синең Кышларым дигән клипны бик еш әйләндерәләр. Син инде аны Азнакай районының Сорлы авылында төшергән бит инде. Бу кемнең идеясы булды? Бу идея инде бер 5 ел элек туды. 5 ук түгел, 3 ел элек. Без гармония клибын төшергәндә, шул якларда үтеп барганда дим инде, менә шундый күңелгә үтеп керә торган клип төшерәсе килде инде. Иң беренче ул даже башланды көйеннән. Ул көйне Васим Әхмәтшин язган. Ул минем әтинең яшь чагыннан ук 82 елларда язылган ул. Иң яраткан көйләрнең берсе иде инде. Ул миңа аны күрсәтте, мин өйрәндем, аранжировкасын эшләдек. Һәм шуннан да шундый матур көй килеп чыккач, мин үземнең әбиләремә, әби-бабаларыма багышлап шундый бер истәлек итеп әти-әнимә шундый клип бүләк итәсе килде. Шуннан әкренләп 3 ел элек идеясы тугач, туплый, менә ниһаять ярты ел элек төшереп чыгардык без аны. Без инде бүген менә Азнакайлылар кичәсендә җыелдык. Әйтәсем килә, Азнакайлылар алар бик шундый бердәм халык. Без менә монда да, Казанда да Салават синең белән мин үземне тоже Азнакайдан дип әйтергә була инде. Шулай бердәм булып эшлибез. Азнакай главасы Марсель Зуфарович шулай ук безгә менә шу клип турында сөйләп киттек инде. Кышларым клибына ясарга дип әйтим инде, ярдәм кулы сузды. Клипне аңа күрсәткәч бик нык ошады инде, тоже шул җанына үтеп керде. Ağlar yuvanış Tuğan hakkını haklap dostluk saklar Tatlı yaşarlar kuvanış Tuğanlıkta dostluk şunday bulsun Eşkirsizlik tutsun canlarla Yerden eşik yaşik hallerle beleşik Terek uygar zamandan Tuğanlıkta dostluk şunday bulsun
Малартынан тумик вакланып Гурur булык, булык сaf күңелле Яшәмәскә иде зарланып Туганлыккан дуслык шундый булсын Эчкерсезлек тусын җаннарда Ярдәмләшеп яшик, хәлләрне белешеп Терәк булык авыр заманда Исәмс татар стар кичәсе. Дөресен әйткәндә мин монда булырга бик шат. Үзем Сабадан булсам да бүген Азнакай пати кичәсендә бүген Азнакайларга түгел, минемчә бүген Сабалар да, Теләчиләр дә бардыр, Мамадышлар, башка районнарда. Беренчедән бик зур рәхмәтебезне әйтәсез килә Салаватка, Минехановка, һәм әлбәттә инде Илдар Хусейновка. Алла бирсә бу Азнакай пати гына булып калмасын иде. Булсын иде бу Байлар Сабасы пати, яки Тюләчи пати, булсын иде Мамадыш патисы, ләкин тагын бер әйбер өстисем килә. Мондагы булган кичерешләр, дискотекада булган, менә бүген күреп торабыз. Дискотекада урын юк. Минем зинһар өчен Салават сиңа әйтәсем килә. Ну, әзрәк кенә кешене әзрәк шакыр зинһар өчен, биргә урын юк. Ну, как так можно, пожалуйста? Мин биргә килдем, урын юк. Дуслар, кичә бик күңелле һәм бик кызык үтте. Барыгызга да зур рәхмәт. Әсне белән саубулашам мин, Салават Миниханов. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.